Неміс тылына жіберділер бұзын неге. 3 кіші, мен де электім шында. Хамит Аға Басиров 1942 жылның декабрында соғышқа алынып, неміс тілін яхшы білу арқасында разведчиклар мәктәбіне ілігі. Аны тамамлағаш 97-ші мотоцикл разведка батальоны составында фронтқа. Дұшман қолында қалған өз туфрағымызда жон үшіткіш көрініштер жақыты болырға торы келе аңа. Бір кішіні қолын бәйлеген, аяғын бәйлеп күйіға ташладылар. Отарға мүмкіндік жоқ, потому что местен жителеріне неде өлелер көкшет, біз атсақ, үшеугіне күші. Олар бігерек көп. Бурышларда икенче була душманның корал көчләрен ачыклап һәм тел алып кайту өчен җибәрәләр аларны. Уч тойгысы барбер тыңга бирми, кыю янда фәрман биреп торган немец офицерын кулга төшерәләр. Бір сутка навза җиттек. Шуны нитек таптык, ишеген нитеп, мен шакылык турда теге не әтсирдер нитеп. Шуннан сарага тегән пистолет белән күрдек мәдә дип. Тегенең мен Kulum nitip bəyləb çıktık. Liniya frontaşa öttük kızda barber. 1943 yılının dekabrında Aleksandriya şəhəri yanında onlar 16 разведчик немец çaqçıları һәм этләрен юк итеп 106 кешене атлаудан коткаралар. Аннары дошманның корал базасын юк итәләр. Ә берсендә 180-нән артык немецне әсирлеккә алалар. Разведчикларга елга созлык аша узарга, качарга туры килә. Җитез булмасаң, дошман пулясы тиз куып тота иде дип искә ала ул. Шулай да Хамит агага яраланырга туры килә. Инде Польша җирендә. Командир батальона әйтте. Синде небольшой урок синде менә гранаты, анандагы таныкны нитәргә кирәк. Уничтожать итәргә кирәк. Мен анда киттем простонский икән, дисциплина бар җитте мен анда. Мен горючий нене таңга аргыттым ишулакта. Мен шугор минем аяк танып күсен системна бу аякка итте. Сул аякларым үземне этеп аргытып бердим. Истарыктан яна башлады. Анда кешеләр төтен ашыда чыга башлады. Шунда 3 кешене мен уничтожать иттем. Җиңү бәйрәмен госпитальдә каршылый. Сугыштан соң Хамит ага Мәскәү метросы төзелешендә эшли. Соңрак өйләнеп, Сарапул шәһәренә күченә. Тыныч тормыштагы хезмәт өчен дә дәүләт бүләкләренә лаек була. Ветеран 96 яше белән бара. Әмма хәтеренә исен китәр. Сугышчан юлын ул кичә генә узгандай сөйләп бирә ала.